барам, сиңа каршы барам. Секелтәле булса юлларым, мин ышанам, шунда ярдәмдә сузарсың син миңа кулларың. Кулларыңнан җылылыгын тоеп, мин җилкәнгә башын салырмын. Син теләсәң, әгәр рөхсәт итсәң, яннарыңда мәңге калырмын. Миңа җитә синең назлы караш, җитә миңа йомшак сүзләрең. Җавап көтеп шул минутта төбәлделәр сиңа күзләрем. Син җавапсыз калдырмадың мине. Сөям дидең карап күземә. Күзләреңдә шын мәхәббәт күрдем. Һәм ышандым һәр сүзеңә. Күзләр очраштырды, язлар кавыштырды. Без атлыйбыз юлдан икебез. Мәхәббәттән яна көйә-көйә. Утта яна ике битебез. Автор Гөлнур Галимова.